Быелгы карның күплеге юлларда гына түгел, йорт тирәләрендә дә эшне арттырды. Кар чистартуда ярдәм итү максатыннан үз телекләре белән АКЗ волонтерлар төркеме оешты. Кар десанты Бөтен Россия акциясе астында алар шәһәребезнең балалар бакчалары территорияләрен кардан чистарталар. Бу көнне тимурчылар тылсымлы әкият бакчасына ярдәм иттеләр. У нас проводится проект «Лагерь моего двора». Вот. И наши бойцы, чтобы дети смогли хорошо проводить время на свежем воздухе, помогают детским садам. АКЗ отрядында барысы 20 укучы һәм студент исәпләнә. Алар һәркайсы үз телекләре белән әлеге игелекле эшкә алынган. Көн саен дәресләрдән соң сәгать 3-тән 5-кә кадәр волонтерлар бакча биләмәләрен кардан арындыра. Бакча коллективлары исә тимурчылар эшеннән канәгать. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.